Türkiye baş qalası Ankara'da kündüzgü saat 1. İsәнмесез muhterem тыңлаучылар, бүген 2026 елның 22 июне дүшәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Türkiye Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A иярченнәре белән www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка нурга илтә программасы белән фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Арадашчы илләр Швейцариядә АКШ һәм Иранның югары вазыйфалы вәкилләре арасындагы сөйләшүләрнең беренче этабы тәмамлануын җиткерде. Тәһран Ормуз бугазын яңадан ябачагын әйткәннән һәм АКШ илбашы Дональд Трамп Иранга каршы һөҗүмнәрне башлау белән янауларын кабатлаганнан соң сөйләшүләр киеренке атмосферада башланды. Арадашчы илләр Катар һәм Пакыстанның уртак белдерүендә әйтелгәнчә, АКШ һәм Иран 60 көн эчендә соңгы килешүгә ирешү өчен юл картасы турында килешкән. Катар тышкы эшләр министрлыгы тарафыннан бастырылган белдерүгә караганда, техник фикер алышулар атна дәвамында Бюргенстоктагы Швейцария тау курортында дәвам итәчәк. Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи X платформасында ясаган белдерүендә АКШ белән алып барылган сөйләшүләргә бәя бирде. Ливандагы бәрелешләрне булдырмау максаты белән төзеләчәк эш төркеменең чын сынау булачагын әйткән Аракчи, Пакыстан Катар арадашчылыгы белән Ливан сугышын туктатуда алгарыш тәэмин ителде дип белдерде. Аракчи шулай ук үз иленә карата нефть экспортына куелган чикләүләрнең бетерелүен һәм блокаданың тәмамлануын ассызыклады. Ул Иранның туңдырылган активларының бер өлешенең иреккә чыгарылуын әйтте. Русия авиация вәкаләтләре дүшәмбе көнне берничә дронны тоткарлаганнан соң Мәскәүнең 4 аэропортын вакытлыча япты. Мәскәү губернаторы Сергей Собянин Telegram аша шәһәргә таба юнәлгән 59 дронның юк ителүен җиткерде. Собянин өстәмә мәгълүмат бирмичә генә дроннар төшкән урыннарга ашыгыч ярдәм төркемнәре җибәрелүен өстәде. Киев дроннарны Мәскәүнең Украина шәһәрләрен бомбага тотуы өчен үч алу буларак җибәргән дип әйтелде. Собянин дроннарның Украинадан килүен расламады. Авиацияны күзәтү агентлыгы шулай ук башкала янындагы Шереметьево, Домодедово, Внуково һәм Жуковское аэропортларында очышлар туктатылуын, ләкин соңрак яңадан башлануын белдерде. Израиль армиясе Йорданның басып алынган көнбатыш үзәнлегендә 2 фәләстинлене үтерүен таныды, аларның Әл-Халил янындагы канунсыз торак пунктны максат итеп куюларын әйтте. Армия белдерүендә гаскәриләр торак пункт янында бер төркем фәләстинләргә ут ачып, икесен үтергән һәм берсен яралаган диелә. Җирле медиада урын алган хәбәрләргә караганда, дүшәмбе көнне Филиппиндагы бер мәктәптә булган кораллы һөҗүмдә ким дигәндә 3 кеше гомерен югалткан, 5 кеше яраланган. Вакыйга Таклобан шәһәрендәге Сан-Хосе милли мәктәбендә булган. Хукук сакчылары белдергәнчә, шөбһәле кешеләрнең берсе вакыйгадан соң күптә үтми тоткарланган, ә икенчесе качкан. Тикшерүчеләр вакыйганың шартларын, һөҗүмнең сәбәбен ачыкларга тырыша. Катарның Рас-Лафан сәнәгать шәһәрендә шартлау булды. Илнең эчке эшләр министрлыгы эшханәдә техник җитешсезлек аркасында килеп чыккан шартлау нәтиҗәсендә 54 кешенең яралануын, 18-нең югалуын җиткерде. Якшәмбе кичендә булган вакыйга турында белдерүгә гражданнар саклану төркемнәре һәм махсуслаштырылган коткару бүлекчәләре шунда ук килеп җитә һәм аларның төбәктәш эшчәнлекләре дәвам итә. Министрлык бу хәлнең сәнәгать зонасындагы бер объектта эшләү вакытында техник җитешсезлек аркасында килеп чыгуын раслады һәм җәмәгать иминлегенә куркыныч тудыра торган хәтәр саркулар булмавын әйтте. Мисыр Яңа Зеландияны 3-1 исәбе белән җиңеп, үз тарихында беренче тапкыр дөнья чемпионаты матчында җиңү яулады һәм тәүге тапкыр плей-офф раундларына чыгу өчен мөһим адым ясады. Ванкуверда узган Г төркеме матчында Яңа Зеландия 15 минутта Фин Сурманның голы белән алга чыкты, ләкин Мөхәммәд Салах, Мустафа Зика һәм Трезеге Мисырга җиңү китерде. Бу җиңү белән Мисыр Г төркемендә беренче урынга күтәрелде, ләкин алар әле киләсе турга чыгуларын гарантияләмәделәр. Мисыр җомга көнне Сиэтлда Иран белән очрашачак, анда төркемнең мөһим һәм хәл итүче матчында киләсе турга чыгу өчен ким дигәндә бәрабәргә калу кирәк. Бу соңгы хәбәрләр иде.
театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында татар драматургиясының классигы, күренекле артист һәм режиссер Кәрим Тинчурин турында сүз алып барабыз. Иҗаты һәм актерлык осталыгы белән театр тарихын формалаштырган Тинчуринның иҗади тормышына тукталабыз. Кәрим Тинчурин 1887 елның 15 сентябрендә Пенза өлкәсендәге Аккүл дигән татар авылында туа. Башлангыч белемне күрше авылдагы мәдрәсәдә ала. 1900 елда ул яхшырак шартларда белем алуын дәвам итәр өчен Казанга күченә. Ул берникадәр вакыт Казанда төрле эшләрдә эшли. Матди хәлен яхшырткач, Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга керә. 1900-1906 еллар арасындагы мәдрәсә чоры яшь Кәримнең тормышында борылыш ноктасы була. Бу еллар аны сәнгатькә этәрә һәм дөньяга карашын тулысынча үзгәртә. Тинчурин мәдрәсәдәге дәресләр белән генә шикләнми, шулай ук фәннең төрле өлкәләре белән дә кызыксына. Ул рус мәктәпләрендәге татар укучылары белән дуслаша һәм рус театрларындагы спектакльләрне игътибар белән күзәтә. Ләкин вакыт узу белән килеп чыккан каршылыклар аркасында ул 1906 елда Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән китә. Мәдрәсәдән киткәч ул 1910 елга кадәр төрле эшләрдә, мәсәлән, укытучы һәм урман каравылчысы булып эшли. Халык арасында мәдәни һәм социаль уяну белән аерылып торган бу тынгысыз чорда ул үзенең беренче әсәрләрен яза башлый. Әдәбиятка зур кызыксыну күрсәткән Тинчуринның ярлы кеше үги ул һәм мәдрәсә тормышыннан күренешләр кебек беренче проза әсәрләре шул чор матбугатында басылып чыга. Бу еллар шулай ук татар сәхнә сәнгатенең тууын һәм ныгуын билгели. Театр сәхнәсе зиялылар халыкка хезмәт итү өчен берләшкән кыйммәтле идеялар мәйданына әйләнә. Фидакарь зиялылар театр төркемнәре астында берләшә. Яшь һәм идеалист Кәрим Тинчурин да бу мәгънәле хәрәкәткә кушыла һәм татар театрында үз урынын ала. 1911 елда Сәйяр труппасы җитәкчесе һәм режиссеры Габдулла Кәриев Кәрим Тинчуринны үзенең театр труппасына артист итеп чакыра. Бу чакыру Тинчуринның профессиональ карьерасының башлангычын билгели. Бу чорда ул бөтен гомерен һәм сәнгать талантын татар театрына багышлый. Бу елларда аның хезмәткә булган мәхәббәте аны тиз арада сәхнәдә йолдыз итә. Сәйяр труппасында озак вакыт чыгыш ясаган Тинчурин дөнья классикасында һәм мөһим татар әсәрләрендә төп рольләр башкара. Ул Галиәскәр Камалның Банкротында Җамалетдин һәм Шиллерның Явызлык һәм мәхәббәтендә Ворм образын җанландыра. Ул Фатих Әмирханның Яшьләр пьесасында Газиз һәм Тегесезләр пьесасында Сөләйман образларын уңышлы башкара. Островскийның мәшһүр Яшин пьесасында ул сәхнәдә Кудряш ролендә, ә гаепсез җинаятьчеләрдә Незнамов ролендә чыгыш ясый. Ул шулай ук Николай Гогольның Үлемсез инспектор әсәрендә төп герой Хлестаков ролен башкарып, үзенең актерлык талантын күрсәтә. Сәхнәдә шушы зур тәҗрибәләреннән соң Кәрим Тинчурин 1915 елдан театр труппасын җитәкли башлый. Кәрим Тинчурин проза, шигърият һәм театр белән кызыксынса да, театр әсәрләре аның әдәби тормышының иң мөһим өлешен тәшкил итә. Ул үзенең беренче сәхнә пьесасын «Менәзара» комедиясын мәдрәсәдә укыганда ук яза. 1911 елдан башлап ул иң күп иҗат иткән драматургларның берсе булып китә. Һәр ел диярлек 1-2 пьеса яза, әсәрләре еш кына сәхнәләрдә куела. Ул Сәйяр труппасын җитәкли һәм аның репертуарын үз пьесалары белән байыта. Бу чорда ул Хәләл табыш, Шомлы адым, Назлы кияү, Аш гашыйк һәм Соңгы сәлам кебек берничә мөһим әсәр яза. Әсәрләре үзәгенә һәр вакыт халыкка хезмәт итү идеясын куйган Тинчурин драмалары белән беррәттән оста комедия язучысы булуын күрсәтә. Инкыйлаблардан соң драматургның Йосыф белән Зөләйха, Тутый кыш, Сакла, Шартламасын комедиялар языла. Бу елларда аның оештыручы, җитәкче буларак таланты тулы ачыла. 1918 елны драматург алдына таркалган Сәйяр труппасы артистларын җыю, спектакльләр куюны башлап җибәрү бурычы куела. Әдип бу эшкә җиң сызганып керешә һәм тиз арада яшь драматурглар белән иҗади хезмәттәшлек урнаштыра. Рус һәм чит ил авторларының әсәрләрен тәрҗемә итүне оештыра.
Тинчуринның татар профессиональ музыка сәнгатенә нигез салучы Салих Сәйдәшев белән иҗади дуслыгы Салих Сәйдәшевнең сәхнә законнарын һәм әсәрнең жанр үзенчәлекләрен белеп, халыкчан рухтагы музыкасы, гомумән ике сәнгать төренең үзара синтетик ярашуы әсәр текстында тирәнгә яшерелгән фикерләрне дә ачарга ярдәм итә. Шул рәвешле Казан сөлгесе, Сүнгән йолдызлар, Зәңгәр шәл, Ил, Кандыр буе кебек берничә буын тамашачыны тирән фәлсәфи, әхлакый эчтәлекләре, сихри музыкалар белән сокландырып килгән әсәрләр языла. Әдипнең драматургия һәм театр сәнгатен үстерүдәге эшчәнлеге югары бәяләнә. 1926 елны Татарстанның атказанган артисты дигән мактаулы исем бирелә. 1934 елдан Кәрим Тинчурин язучылар берлегенә алына. Татарстан берлегенең идарә әгъзасы була. Кәрим Тинчуринның гомере 1938 елда өзелә. Ул Сталин репрессияләренең корбаны. 15 ноябрьдә фаҗигале төстә юк ителә. Бу вакытта аңа бары тик 51 яшь була. Театр яктылыкка, нурга илтә. Nogayça nasihatler. Hürmetli tınlavçılarımız, buyuma sırman tolu bir söz baresinde haberlasamız. Rabbimizden bizlerge bildirgeni sır tolu bazı ullu sözler bolgan. Kudayımız sosunlardı, bek köp manelerminen tağı neşe sırlarman tolturganı sebep, ol sözlördü aytkanlarga sanavsız savap yazgan. Manelerin kim oylasa, imanı yogarlarga kötörülgön kasında Allah ondan razı bolgan. Mine sosu sözlerden birevi en aldığını Bismillah sözü bolgan. Bismillah'ın hakikati sırları baresinde yüzlögön ükön alim neşe kitaplar yazgan. Ene sosu sır tolu mübarek söz hakkında be ükönen bekteren bir alimdin aytkanları tömönbette aytılgan. Bismillah kayırdığın basındaki söz bolgan. Tağı Bismillah'tın özü en yükön kayır bolgan. Sosu mübarek kelam, Müslümanlık belgisi bolgan bağısı kasında tağı yaratılgan ne bolsa berisinin ya Tuğradan ya allerimen aytkanı bir ullu söz bolgan. Bismillah'ın ne derece tavsilmegen bir kuvat, eksilmegen bereket bolganını bildirgen, yaxşı bir misal aytılgan. Burungu zamanlarda Bedevi çöllerinde yolga bargan bir ademge bir kavimdin başlısının atını ala berip sonun korsalavına kirgeni kerek eken.
Yolga bargan yolavşı, yolda aldına şıkkan, tonavşılarga yoluksa, sosu kavun başlısının atını anavıysa, onun korsalavında bolganını bildirse, sosu vakit özünü ziyandan kutarar eken. Em yolu boyunca ötbök astay kerekken, kaysı zatka muhtaç bolsa, yengilşe tabar eken. Eğer kavim başçısının atını alma yürse, bir basına bolganga, yoldaki düşmanlardan özünü saklayamay, muhtaç bolgan zatların hem yengilşe tabalmay, bek köp kıyınlıkka uğrap, perişan bolar eken. Ene sonday bir şölde, eki adem yolga ozgan, sosun salpı köngülleyken, ana birev arkadaşı bir öktemsi adem eken. Tömen köngüllü adem bir başlıdın atın alıp korsalavına kirgen. Yürgen yolu boyunca daim selamet tapkan. Tonavşı yol keskende men palan başlıdın atıman yürömün. Korsalavına kirgenmen degen sözünü aytkan. Yol kesişi tonavşı hem ol adem getiyelmay, bir yamanlık et almay, eş bir zarar beralmay, özünü taslap ketken. Em sosu yolavşı, yolu üstünde barganı, konak bolgan yerlerde eğer bir şatırga kirse, atını tasıganı başlıdı angan vakit, so başlıga örmet sebep, şatırdaki halklardan konak baylık, sıyı körgen. Ana birev öktömsü, yolavşı arkadaşı, beko belaga uğragan. Tonavşılardan korkan sebep, er daim titrep turgan. Em aşıkkanı vakit, tilenügö mecbur kalıp, perişan em rezil bolgan. Endi ey öktömsü nefsim. Yukarıdaki misal dey, nav dünya senin üçün, aynı sosu şöldey bolgan. Özün yolavşı bolgansın. Acizligin, yarlılığın, sonsuz derecege bargan. Düşmanların acatın em, sanavsız em sonsuz bolgan. Madem alin sosunday, sen tagı nav dünya şölünün başlısının em ezeli, ebedi, iyesi em hakimi Allah'tın atını al, onun korsalavına kır. Eğer solay et alsan, kudayımızga tayansan, korsalavında kalsan, sosu vakit dünyadın savlay tilevşiliginden, em yolukkanın düşmanlardın korkuğundan kutulup, daim titrep durmazsın. Bir başka hakikat em, sosu Bismillah sözü mübarek kazna bolgan. Kaytıp boladı desen, sonu kelmez acizligin, em neşe yarlılığın, seni sonsuz kudretke, ziyadası rahmetke, üşünlöy baylagan. Maramatlı akkasında acizlik ben yarlılıktı, senin üçün en makbul bir şefaatçi etken.
Yanı tuğgan bir baladın tögörөгünde kaydey, anası em atası em bari yuğukları pervanede aylangan dahi, so baladın acizligi em erzatka muhtaçlığı, ana ata em baskasını kızmatına yugurtkan dahi, insandın küçsüzlüğü em sonsuz muhtaçlığı, kudaydın ayavını özü üstüne tartkan. Kalgan başka manelerdi. Allah bizge nasip etse aldığımızdaki yuma ayte veriyek inşallah. Sağlıkla kalınız. Nogayça nasihatler. Тапшыруыбыз ахырында көннең төп темаларын кыскача искә төшерәбез. АКШ һәм Иран Швейцариядә югары дәрәҗәдәге сөйләшүләрнең беренче этабын тәмамлады. Мәскәүнең 4 аэропорты Украина һөҗүмнәре аркасында вакытлыча ябылды. Израиль армиясе Йорданның басып алынган көнбатыш үзәнлегендә 2 фәләстинлене үтерде. Катардагы сәнәгать зонасында көчле шартлау, дистәлегән кеше яраланды һәм югалды. Филиппиндагы бер мәктәптә булган кораллы һөҗүмдә ким дигәндә 3 кеше гомерен югалтты, 5 кеше яраланды. Мөхәммәд Салах җитәкчелегендәге Мисыр җыелмасы дөнья чемпионатында Яңа Зеландиягә каршы тарихи җиңү яулады. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А иярченнәре белән www.trt.dinla.com интернет сәхифәсе аша Вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.